Esenmisiz эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Тагын bir вандализм учрагы Сидоровка бистәсендәге җир асты кишүендә диварларны буяп бетергәннәр. Озак көтелгән ремонт Зәп бистәсе 17-нче комплексының 3 йортында капиталь ремонт тәмамлана. Җәй уртасы ял итү вакыты гына түгел, яңа уку елына әзерлек чорында дәфтәрләрне һәм каләмнәрне нинди бәягә алып була. 30 градус исселек кайтты. Мондый һава торышы булганда күпләр пляжга китә, димәк, кече көймәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләренең эше арта. Алар кешеләрнең күпләп ял итү урыннарында, шулай ук су коену тыелган ярларда патрульлек итәләр. Безнең төшерү төркемендә профилактика рейдта катнашты. Кешеләрнең күпләп ял итү урыннарында кече көймәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре көн саен диярлек патрульлек итә. Ял итүчеләргә су коенганда куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерәләр. Белешмәлекләр тараталар, шулай ук ата-аналардан бигрәк тә сулыклар янында балаларын караучысыз калдырмауларны сорыйлар. Да мы часто ходим, потому что дни хорошие заканчиваются. Скоро холодно станет. Ну а где людям отдыхать? В квартире, в душе, я думаю, не особо всем комфортно, тем более жара такая. Кондиционер есть не у каждого. А возле воды самое то. Буйки охраны ездит постоянно, уже сколько мы тут, час, наверное, они предупреждают, ездят, проверяют. Думаю, безопасно. Ел сайын Татарстанда сулыкларда 120-гә якын кеше һәлак була. Төп сәбәпләр булып рөхсәтсез урыннарда коену, алкоголь куллану, шулай ук куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү тора. Кешеләрнең ял иткән кызынган җирләрендә йөрибез, аңлатабыз, үзләрен ничек тотарга тиешләр, чтобы берәр нинди происшествие булмасын өчен. Алар белән сөйләшәбез, аңлатабыз. Йөргәндә көймәчеләрне дә туктатабыз, аларның булган әйберләрен тикшерәбез, документларын карыйбыз. Су тыныч түгел иде, дулкыннар көчле, шуңа күрә балыкчыларга һәм ял итүчеләргә яр буена килергә киңәш ителде. Балалар Түбәнкама ГАСының тыелган зонасында моторлы судны да булалар. Шуңа күрә беркетмә төзелде. Бу төр кагыйдәне бузган өчен 500-дән 1000 сумга кадәр штраф яки кеше судны йөртү хукукыннан мәхрүм итеп каралган. Айзилә Шәймөхәммәтова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тагын bir вандализм очрагы Сидоровка бистәсендәге җир асты кишүендә диварларны буяп бетергәннәр. Хәзер шәһәр төзелеше турындагы фотолар, граффити һәм рәсемнәр белән капланган. Айзилә Шәймөхәммәтова урынга чыкты. Фәрдия Панкова даими рәвештә бу җир асты кишүе аша үтә. Һәр вакыт тукта фотоларны игътибар белән карый һәм яшьлеген искә төшерә. Аның сүзләренчә, вандалларның тарихны бозуы бик күңелсез. Историю запятнает. Это же история. Вот наша история. Я где-то вот тут на свидании сидела. Тут я работала, тут с работы пришла. Я все вот останавливаюсь, все это смотрю. А они вот это вот история же. У их родителей тоже эта история. Естественно, нельзя это допускать. Нельзя ни в коем случае. Во-первых, в семье надо объяснить хорошо. И в школе. Шаллы халкы яшүсмерләрнең тәртибе беренче чиратта ата-ана тәрбиясенә бәйле дип белдерә. Мне вот за 70 я разве это буду делать? Это же наши бывшие или, может, живые, из них некоторые КАМАЗ строили, чтобы хорошо жилось в Челнах у нас. Это же молодежь, невоспитанность свою показывает. Это от родителей зависит, наверное, я так думаю. Надо с детства воспитывать с маленьких лет, чтобы ничего не делал такого. Хотя бы с двух концов, чтобы видно было, кто что делает. Видеокамеры помогли бы, что-то принять. Безгә шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, якын көннәрдә җир асты кишүендәге диварлар тәртипкә китереләчәк. К сожалению, подземный переход в поселке Сидоровка был испорчен вандалами. Этот неприятный инцидент в ближайшие дни устранят дорожные работники МУППАД. Башкарма комитеты шалуларны шәһәр милкенә сак карарга һәм балалары белән әңгәмәләр алып барырга чакыралар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Озак көтелгән ремонт Зәп бистәсе 17-нче комплексының 3 йортында капиталь ремонт тәмамлана. Ул 85%-ка үтәлгән. Нинди эшләр башкарылганы турында тулырак Айзилә Шәймөхәммәтова материалында. Зәп бистәсенең 1701, 1702 һәм 1703 3 йорты да 80нче елларда төзелгән. Хәзерге вакытта аларда фасад һәм түбә яңартылган. Йортлар тышкы яктан да үзгәргән. Хәзер алар бердәм төсләр гаммасында башкарылган. Шаллы халкы ремонтка кадәр булган проблемалар юкка чыгачагына ышана.
Вот я живу вот с этой стороны, вот здесь, на 8 этаже, у нас температура плюс 40. А кто живет на той стороне, где трехкомнатные, там холода. Ну, холодно было, правда, клянусь я вам. Вы представляете, ну, то, что ребята сделали вот такие слои, ну, конечно, наверное, я думаю, как сказать, уже будет тепло. Всегда все чисто, подъезды всегда убраны. Сейчас еще вот обжили, просто великолепно все. 17 Noylish yurtында эшләр җәй башыннан алып барыла. Төзүчеләр ялсыз эшли. Фасадны ай ярымда, түбәсен 3 атнада ясаганнар. Кровля была, уже видно были вздутия, были видны механические повреждения. Ну, она уже находилась в плохом состоянии, поэтому мы полностью ее демонтировали, 100% стяжка здесь была заложена, то есть мы сделали разуклонку кливневки и потом закатали на 2 слоя современным материалом. Төзүчеләр әйтүенчә, эш барышында алар кондиционер кебек проблема белән очрашкан, кайберләре дөрес урнаштырылмаган, коммуникация бөтен стена аша уза. Нәтиҗәдә алар тышкы кыяфәтне генә түгел, ә фасадны да боза. Конденсат күгәрек барлыкка килүгә китерергә мөмкин. Ә елның салкын вакытында боз сөңгеләре барлыкка килә. Капиталь ремонт башланганчы милекчеләр белән эш алып бару турында беркетмә имзалана. Собственнику помещения выдается предписание управляющей компании об устранении, значит, замечаний или о доступе в коммуникациям инженерным. Вот. При отсутствии реакции со стороны собственника управляющая компания вынуждена будет обратиться в судебный орган для получения судебного решения по данному вопросу. Быел капиталь ремонт исемлегенә 105 күп фатирлы йорт кергән. Каждый дом обсуждаем, каждый дом управляющая компания доказывает, почему там нужно проводить ремонт. Или просят перенести дом с ремонтом, потому что пока нет необходимости. Мы тоже это обсуждаем, это важные моменты. Естественно, в этом диалоге участвуют и старшие по домам, с которыми у управляющих компаний выстроены серьезные коммуникации. Күп катлы йортларны капиталь ремонтлауны 30 августка кадәр тәмамлау планлаштырыла. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Җәй уртасы ял итү вакыты гына түгел, яңа уку елына әзерлек чорында канцелярия кибетләре сатучылары июнь айында да сату алулар кимемәвен билгеләп үтәләр. Июль айында тенденция дәвам итә. Укучыларның әти-әниләре һәм укучылар алдан ук барысында сатып алалар. Дәфтәрләрне һәм каләмнәрне нинди бәягә алып була? Бу сорауга җавапны минем хезмәттәшем белеп кайтты. Быел Арина 2 класска күчә кыз әбисе белән бергә мәктәп кирәк яракларын сайлый, дәфтәрләр, карандашлар, пеналлардан тыш яңа рюкзак та кирәк. Мәктәпкә җыенабыз 2 класска. Оның белән быел менә әкренләп ала башладык принадлежности. Киемнәрне, конечно, соңрак алабыз, а принадлежности можно хәрәле бәяләр нормально. Башка сатып алучылар да шушы принципта тора, алар да барысында алдан сатып алырга карар иткәннәр. Кайберәүләр 1 сентябрьгә якынлашкан саен мәктәп кирәк яраклары кыйммәтрәк булыр дип курка, башкалар сайлау азрак булыр ди. Не беспокойтесь, мы сейчас все выберем, потихонечку подготовим все. Будем к учебному году готовиться, потому что уже в августе идет большой наплыв покупателей, как бы уже выбора такого нет. Я смотрю на цену, на качество и на как выглядит обложка. Здесь хорошие белые листы, плотные. Бәйләргә килгәндә баланы мәктәпкә әзерләү хакы узган ел дәрәҗәсендә, моның өчен уртача 10 000 сум кирәк булачак. Собрать ребенка в школу, вот стандартный набор, будет стоить в этом году столько же, сколько и в прошлом году. Например, традиционные зеленые тетради, как стоили 7,90 в прошлом году, так же и стоят 7,90 в этом году. Немножко подорожали традиционные белые дневники, которые чаще всего требуют в начальной школе. Подорожали они всего лишь на 3 рубля. Технология дәресләре өчен сатып алынган ПВА клейы да 3 сумга гына кыйммәтләнгән, әмма буяулар 5 сумга төшкән. Кибет киштәләрендә күбесенчә Россия җитештерелгән товарлар ди белгечләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Капсулы для стирки Синергетик за 529 рублей. Казань-Экспресс.
Продсклад «Победа». Колбаса солями миланская от Метцлер 169,90. Сосиски венские 400 грамм 129,90. Все нужное по низким ценам. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.